Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген августның 1 җомгасында сезнең белән эфирда кабат мен Миңназым Сәфәров булырмын. Тормыш безне әлдән-әле иреле-ваклы кыенлыкларына китереп бастыра. Берәүләр мондый чакта аптырап кала, зарлана башлый яки бөтенләй сыгылу ук төшә. Икенчеләрне мондый сынаулар шыныктыра гына. Андыйлар турында ул авырлыкларны җырлап үтә диләр. Бүген без студиягә шундый асыл затларыбызның берсен чакырдык. Сафин Илсур Кәрип улы 1962 елның 11 августында Апас районының Югары Балтай авылында туа. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт консерваториясенә Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Әлфия Заһидуллина классына укырга керә. Аны тәмамлаганнан соң Казан дәүләт филармониясенә эшкә алына, тамашачылар арасында танылу ала. 2005 елдан башлап бүгенгәчә Мәдәният һәм сәнгать институтында профессиональ җырчылар әзерләү эшендә. Татар җыры халыкара конкурсы лауреаты, Татарстанның халык артисты, ЮНЕСКО профессоры. Хайырлы көн, Илсур әфәнде. Хайырлы көн, Назым әфәнде. Вакыт туып студия килү өчен бик зур рәхмәт. Һәм әңгәмәбезне профессор кешегә мин фәлсәфи сораудан башлыйсым килә. Җыр сезнең өчен нәрсә ул? Җыр минем өчен ул эчке дөнья, Назым әфәнде. Әгәр дә инде без борынгыдан килсәк, менә нинди генә авырлыкларга очрасак та, безнең татар халкы очраса да, ул җыр белән, моң белән үзен назлаган, үзенә көч алган, үзенә бәхет алган дигәндә, менә миндә шуларны уйлап, узган заманнарны узлап, хәзерге заманны уйлап инде. Әгәр дә без элекке заманны тагында кешеләргә искә алсак, ул вакытта бит инде безнең менә татар халкының бийек шагыйрьләрен, бийек композиторларын, нинди генә көчле җырлар язылмаган, татар халкының борынгы җырлары, әгәр дә без алсак шах төтиләрен, уел, зиләюлүк, туган тел җырларын, менә шуларны аңлап, шуларны җырлап дигәндә, шуларны тыңлап, безнең татар халкы үзенә көч алган, үзенә бәхет алган, үзенә һәр вакытта авыр заманда, авыр чакларда эчке дөньясына тагында көч туплаган, ул үзенең балаларын киләчәк буынга тапшырган. Рухын ныгыткан име. Сорауның тик торганнан гына түгел, сорауның төбендә бер мәгънә бар. Чөнки без бүген җиңеләеп барабыз шикелле, бөтен өлкәдә дә, һәм эстрада өлкәсендә, татар җыр өлкәсендә дә. Такмак җырлап та популярлашып була, такмак җырлап та исем алып була, байып була. Менә моңа мөнәсәбәтегез ничек? Борчымы сезне бу проблема? Бик көчле сораулар бирәсез, Назым әфәнде. Мин инде үземне әйтәчәкмен, менә шушындый матур тапшыруга килгәнмен икән, чакыргансыз икән. Мин үзем инде һәр вакытта классик әсәрләрне, үзебезнең татар композиторларының улуг шагыйрьләребезнең җырларын җырларга тырыштым. Классик әсәрләр, ретро җырлар, шулай ук татар халык җырлары, шулай хәзерге заман җырлары да бар. Менә минем бу иҗат җимешләрем дигән менә шушындый матур мин флешка чыгардым. Монда инде 123 җыр. Аллага шөкер. 123 җыр. Аның программасына килсәк, без классик әсәрләр, татар халык җырлары, ретро җырлар, хәзерге заман җырлары һәм дә рус телендә дә җырлар бар. Аллага шөкер. Мин инде Аксу студиясенә рәхмәтемне белдерәсем килә. Бик зур рәхмәт. Менә шушындый иҗат җимешемне дөньяга күрсәткән өчен. Менә халкыма, үземнең яраткан татар халкыма күрсәтәм шуны. Шулай ук минем әле без әйтеп китербез, юбилейный альбомда чыгардым мин. Аллаһы буйрса, менә Сынатмый яшик дигән альбом. Бу бик матур альбом. Монда инде төрле үземнең эчке дөньяма килә торган җырлар, авторлары да бик көчле. Шулай ук менә шушындый дисклар чыгардым. Тагын шуны әйтәсем килә. Аның заманы инде һәрбер заманның үзенең җыры була дигәндә Назым. Шырына күрә җыры димәкче буласыз. Шырына күрә җыры. Мин инде хәзер теге заманнарда бераз гына бәйләнсәм дә, бераз гына теге туррак әйтсәм дә, мин аны аңлыйм.
Әмма ләкин без кеше буларак, әдәм баласы буларак, Ходай безне әдәм баласы иттереп яраткан икән әгәр дә бу дөньяга. Рәхмәт Ходаема, рәхмәт әткәйенгәгә әйтәсем килә. Без инде уйланырга да тиешбез, туган як турында да, туган нигез турында да. Шулай ук искә төшерергә тиешбез әнкәйләрне дә, шулай ук Татарстаныбыз турында да, Казаныбыз турында да җырларга тиешбез. Тагын шуны әйтәсем килә, мин бер кайчанда яшьләргә хәзер теге әйтәм кай вакытта төзәтеп кенә җибәрәм. Ни өчен дип әйткәндә, мин инде сәхнәдә хәзер 33 ел, Аллага шөкер. Минем теге белемем дә бар. Мин Казан дәүләт консерваториясын битергән кеше, профессионал җырчы. Мин аларга әйтә алам, үземнең эчке дөньямны бераз төзәтәм дигәндәй, син энекәш, син шибәркәй, менә булай эшлә. Аның бер нәрсәсе дә юк. Әгәр дә син үзеңнең эчке дөньяңны, үзеңнең сталоңны күрсәтәсең икән аларга, алар бик шатланып рәхмәт кенә әйтә. Кабул итеп алалар. Бу урында сез менә бу тик торган түгел, бу күчтәнәшләр дип әйтәбез инде, сүзгә килгән. Менә бу күчтәнәшне укучыларның алу мөмкинлеге бар. Шуларга бер сорау бирсәк, шул сорауга җавап бирүче беренче кешегә бу күчтәнәш булыйсы. Үзегез әйтәсез сорауыгызны. Әлбәттә. Хәзерге вакытта мин кайда эшлим? Менә шушындый сорау бирәсем килә. Тамашачыларга шуны әйтсәләр, мин бик каты шат булыр идем. Илсур әфәнде, сезнең менә бу күчтәнәшләрегезнең артында нәрсә торганлыгын чамалыйм мин, име? Чөнки анда язылган да, име, сезнең бу гомер бәйрәмегезгә багышланган, име? Моннан тагын нинди чаралар көтелә бу уңайдан? Аллага шөкер, менә Ходай тарафыннан 60 яшькә җитеп барамын, Назим әфәнде. Бик зур рәхмәт Ходайыма. Ла илаһа илlallah. Апасымда, чыккан шәхесләремне әйтеп китмәкче булам. Сара ханым Садыйкова, Шәүкәт Галиев, Фәхри Насырдинов, Фирдан Салахов, Люсия Галлямова, Илдус Габдрахман, менә шундый шәхесләр белән мин дә бергә атлыйм Апас төбәгеннән. Апас төбәгендә Аллаһы бирсә, сентябрь аенда дип уйлап торабыз. Казанымда инде 20 октябрьдә булачак. Бүтүнегезне, бүтүн коллективны чакырып каламын үземнең юбилейма. Рәхим итегез. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең әңгәмәдәшебез Татарстанның халык артисты Илсур Сафин. Илсур әфәнде, менә сез Сафиннар сәхнәдә бик күп, яшерен батырын түгел. Безнең теге Сафин һәм Валиев фамилияләре ул безнең урыстагы Иванов Петровлар шикелле, диме? Мин белгән кадәрсенә дә Сафин халык артисты. Кайсы Сафин дип сорамыйлармы сездән сәхнәгә чыкканда? Сез ничек җавап бирәсез анда кешеләргә? Сораулар булды, ул теге алдагы заманнарда инде. Әлбәттә бер исемдә туры килә. Яшьрәк вакытларда Илсур Сафин, аның имиджы гына теге үзгәрткән инде Илсаф дип, мин инде үземнең исемдә Аллага шөкер әйткәнгә куйган исемдә инде Илсур Сафин. Ну, андый эшләр, андый сүзләр булды инде, ул теге сораган вакытларда булды. Кайсы Сафин икән? Ул теге опера тавышы белән җырлый торган Сафин микән или бүтән Сафин микән дип андый сораулар булды. Мин аларга теге нормаль карамадым, бик нормаль гына карадым. Аллага шөкер, мин шулай дип җавап бирә идем. Мин татар романсларында җырлыйм, халык җырларында җырлыйм, Аллага шөкер, рус телендә дә җырлыйм дип. Шулай булса алга таба да. Читтән караганда, сезнең биографиягыз Мөхәммәд абый әйтмешле бик тигез генә бара шикелле. Мәктәпне тәмамлагансыз, авылдан килеп консерваториягә укырга кергәнсез, һәм консерваториядан соң филармониягә эшкә килеп, шуны танылып алгансыз. Апа дигән җиңел генә урау юллар белән килмәгәнсез шикелле. Әллә мин ялгышаммы? Биографиягызга караганда. Авырлыклар була инде, ул ни өчен дип әйткәндә, яшь вакытта әгәр дә сөйләп китсәм инде, мин Апас районы Югары Балтай авылында дөньяга килдем. Аллага шөкер, әткәй, урыннары җимакта булсын, шуларны да әйтеп китмәкче булам. Җомга көнендә
шатланып ятсыннар. Аллага шөкер, аларның тәрбиясе миңа бик тә төрле яктан да бик файдалы булды. Бу нинди генә дөнья килмәсен, безнең илебезгә нинди генә шөр килмәсен, мин Аллага шөкер шул шөрне өйрәнә бардым. Тагын да үзем үзгәрмәдем. Шул шөрне өйрәндем. Нинди авырлыклар бар, нинди тагын сораулар бар дигәндәй, менә шуларны өйрәнеп, Аллага шөкер, менә шушы яшькә кадәр җиттем. Консерваторияны килгәндә инде мин инде теге бизнес бөтен җирчә әйтәйин аны, минем ди әткәй-әнкәй җырлыйларга фәлән тигән дип, минекеләр дә әткәй инде бераз гармунда тыртадыр, әнкәй инде үзенең тавышы белән җырлап та җибәрәдер, Аллага шөкер. Ул да сүнгәндер минем күңелемә, минем йөрәгемә. 8-9 класста мин беренче мәртәбә сәхнәгә чыгып җырлый башладым. Менә шуннан киттем дә, Аллага шөкер, менә Казан дәүләт консерваториясына килеп эләктем 80-нче елларда. Ходай тарафыннан мин инде беренче ректор Казан дәүләт консерваториясенең Нәзип Гаяз Жиганов тыңлады. Шунда мин җырлаган үзебезнең хәзерге вакытта Татарстаныбызның гимны Туган ягым җырын, шулай ук Мәдинәм Гөлкәем дигән исемле татар халык җырын. Аллага шөкер, менә шул Казан дәүләт консерваториясына кереп, менә бетереп чыктым 89 елларда. Менә сез инде бөтенесен беләсез, филармониягә килеп дигәндәй эшли башладым. Аллага табала шулай җайлы барсын, чөнки тормышны белгән кеше, тормышны аңлаган кеше генә шулай баралар дип булар кирәк. Әгәр дә аны җентекләп сөйли башласаң, безгә бит 2 сәгать, 3 сәгать вакыт кирәк булачак. Заң каршы безнең тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Шуңа күрә Марсель Пруст сорауларына күчәп сезнең. Сезнең төп сыйфатыгыз үзегезнең. Гаделлек, дөрестлек. Иратларда сез югары бәяле торган сыйфатлар. Намуслык, гаделлек, дөрестлек. Һәр вакытта мин шул сүзләрдән чыкмадым беркайчанда. Тырыштым. Нинди тәрбия алдым? Әткәй-әнкәйдән. Җәмгыять ничек тәрбияләде? Мәктәп ничек тәрбияләде мине? Менә шул сыйфатлардан мин чыкмыйм. Яраткан шөгылегез. Ой, бакчада казыну. Яраткан чәчәгегез бакчада. Яраткан чәчәгем алма чәчәкләре. Шулай ук кыяр чәчәкләре, помидор чәчәкләре. Үзебезчә. Яраткан композиторларыгыз бармы? Рөстәм Яхин. Мин Рөстәм Яхинның теге без аны әйтсәк, менә шушындый сүз белән гениальный композитор и гениальный пианист. Ул Мәскәү дәүләт консерваториясе бетергән кеше. Мин аның 17гә якын романсын беләм, Аллага шөкер. Бик күп җырларны ул Рөстәм Яхин бу романслар мине халкыбызга танытты. Иң сөймәгән нәрсәгез тормышта? Ой, 200лелек. Тормыштагы девизыгыз. Мин инде улыма да әйтәм һәр вакытта. Әгәр дә сиңа әйтәләр икән авыр сүз, син 3 мәртәбә яхшы сүз әйт. Сиңа таш белән аталар икән, син 3 мәртәбә аш белән ат. Дөрестлек, гаделлек, намуслык. Берни дә куша алмыйм. Мин шундый кеше, мин совет чоры баласы. Мине әткәй-әнкәй шулай тәрбияләде, җәмгыять шулай тәрбияләде. Мине әйләндереп алган дуслар шулай тәрбияләде, туганнарым, гаиләм шулай тәрбияләде. Аллага шөкер. Амин, шулай яшәргә язсын, шулай шөкер итеп, Аллага шөкер дип яшәргә язсын. Битте дә менә лазым. Иҗат уңышлары белән безнең әңгәмәбез бүгенгә. Рәхмәт, сау булыгыз. Безгә кадәр яшәгәннәрнең раславынча, тормыш беркайчанда җиңелләрдән булмаган. Алга таба да шулай итәр. Әмма җырның безгә шул авырлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм иткән дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Саубуллашыр алдыннан сезгә бүгенге кунагыбыз башкаруында бер җыр тәкъдим итәм. Исәнлектә күрешик. Ябам ömür yolundan Neler maytar olmay qalğan Arttan iler qolunğan Ömrümdən
Яшәүнеңізге тәмін Өмірімнің қолыртасы Өмірінің затлы бәлі Өмірімнің ортасында Яшәүніңізге тәмін Өмірінің қолыртасының Ұфығы алсын күгілі Күз ашып йомғаны харамы Әлі бұлар тоқ көпме Өмірімнің қолыртасы Өмірінің затлы бәлі Өмірімнің ортасында Яшәүніңізге тәмін Өмірімнің қолыртасы Өмірінің затлы бәлі Өмірімнің ортасында Яшәүніңізге тәмін Күпте түгел, азда түгел Тұрмыш берген бөлектір Енешімде яр балалар Алар миңа дүректір Өмірімнің қолыртасы Өмірінің затлы бәлі Өмірімнің ортасында Яшәүніңізге тәмін Өмірімнің қолыртасы Өмірінің затлы бәлі Өмірімнің ортасында Яшәүніңізге тәмін Өмірімнің ортасында Яшәулер үзі емілі Яшәулер үзі емілі